Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсын Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. 70 ел нефть төбәге сагында. Федераль янгынга каршы хезмәт отряды юбилей уңайыннан колабызда тантаналы чаралар узды. Сейчас они дополнительно смогут еще и ознакомиться с историей развития пожарной охраны. Әлмәт толк масштаблы белем бирү марафоны. Әлмәттә укытучыларның һөнәри дәрәҗәсен күтәрүгә юнәлдерелгән конференция узды. Нинди рәсемнәр белән шөгыльләнергә, текстларны дөрес итеп төзергә өйрәндек һәм үзебезнең материалны бу программага салып, аны үзгәртергә өйрәндек. Балаларда гражданлык активлыгын формалаштыру, патриотик тәрбия бирүнең актуаль сораулары. Ознакайда сыйныф җитәкчесе көнен билгеләп үттеләр. Бүгенге чара бу яңа уку елы башында бик мөһим һәм бик кирәкле. Сыйныф җитәкчеләре ул мәктәптә төп фигура, аларның эшләре бик күп кырлы. Бүген 26 август Әлмәт районы буенча дәүләт автоинспекциясе бүлеге тарафыннан машина йөртүчеләрне масса күләм тикшерү буенча профилактик операция үткәрелде. Ул исерек хәлдә идарә итүчеләрнең юл йөрү кагыйдәләрен бозуларын ачыклауга юнәлдерелгән иде. Әлеге операция барышында 189 машина йөртүче тикшерелгән һәм 12 юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу очрагы ачыкланган. Куркынычсызлык каешын эләктермичә 8, пассажирларның куркынычсызлык каешын куллану кагыйдәләрен бозуы 2, балаларны тотып торучы җайланмасыз 1, медицина тикшерүен узудан баш тарту 1 очрак. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юлдагы куркынычсызлык нигезе юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәү икәнен тагын бер кат искә төшерә. «70 ел нефть төбәге сагында» янгын күзәтчелеге оешуга 375 ел тулганда үзенең юбилеен Татарстан Республикасының иң ире бүлекчәсе билгеләп үтә. Әлеге истәлекле вакыйга уңаеннан калабызда бәйрәм чаралары узды. Тулырак алдагы минутларда. Мы свято чтим традиция пожарной охраны. Үз гомерләрен куркыныч астына куеп, алар көн саен кыюлык, батырлык һәм чыдамлык күрсәтәләр. Бүлекчә 70 ел эшләү дәверендә исәпсез күп кешенең гомерен һәм мөлкәтен саклап калган. Моның өчен хезмәткәрләр зур көч һәм хезмәт салганнар. Татарстан Республикасы буенча федераль янгынга каршы хезмәт отрядының 70 еллыгы уңаеннан ачылган нефть төбәгенең янгыннан саклау тарихы күргәзмәсе бу хакта тулы мәгълүмат бирә. Экспозиция 15-нче янгын сүндерү коткару части территориясендә урнашкан. Биредә архив документлар, фотосурет, шинель, противогаз, коткаручының формулары һәм башка экспонатлар тәкъдим ителгән. Первоначально здание управления отряда располагалось в городе Бугульма, напротив бывшего здания объединения «Татнефть». Данная выставка предназначена... Әлеге күргәзмә безнең төбәктә яшәүчеләрнең барысы өчен дә ясалды. Шул исәптән элек безгә экскурсияга килеп, янгын сүндерү эше белән якынрак танышкан үсеп килүче буында. Хәзер янгын сүндерү хезмәтенең үсеш тарихы белән дә таныша алачак. С пожарным делом. А сейчас они дополнительно смогут еще и ознакомиться с историей развития пожарной охраны. Нефть төбәгенең янгыннан саклау тарихы күргәзмәсе ачылу кысаларында янгын сүндерүчеләр үзләренең осталыкларын күрсәтте. Янгын сүндерү машиналары һәм техник кораллар белән таныштырды. Аның ни өчен билгеләнгәнен җентекләп сөйләделәр. Очрашу нефтче мәдәният сараенда тантаналы чара белән дәвам итте. Хезмәт бурычларын үтәгәндә батырларча һәлак булган сугышчан хезмәттәшләрен 1 минут тынлык белән искә алдылар. Шулай ук югары профессионализм, намуслы хезмәте, гадәттән шәхәлләрне кисәтүдә һәм бетерүдә яхшы нәтиҗәләр күрсәткәннәр өчен иң яхшы хезмәткәрләрне мактаулы грамоталар һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләү тантанасы узды. Федераль янгынга каршы хезмәтнең Әлмәт филиалы отряды башлыгы Нәсим Әхсәновка Рейс указы белән Татарстан Республикасының ат казанган коткаручысы дигән мактаулы исем дә бирелде.
Бейрәмдә янгын күзәтчелеге хезмәткәрләренә матур теләкләр һәм рәхмәт сүзләре яңгырады. Искренне поздравляю, хочу сказать отдельное спасибо еще раз ветеранам, конечно же, всем, кто на боевом посту, всем нашим коллегам из смежных ведомств, которые сегодня здесь присутствуют. В общем, сухих рукавов вам и еще раз с юбилеем. Бәрәм белән сине. Яңа уку елы башланырга санаулы көннәр кала. Укучыларына түгел, укытучылар да зур әзерлек белән сентябрьне көтә. Ләкин дәресләрне тагын да кызыграк, белемнәрне тирәнрәк итү өчен илһам һәм һөнәри үсешнең яңа өлеше кирәк. Шуңа Татнефть компаниясе Әлмәт, Азнакай, Бөгелмә, Зәй, Лениногорск һәм Түбән Кама укытучыларын берләштереп, Әлмәт толк масштаблы белем бирү конференциясын оештырды. Сүз Ләйсән Галиевага. Биредә түрі дискуссия мәйданчыклары. Монда педагоглар тәҗрибә уртаклаша, сорауларына җавап алып, яңа заманча фикер белән илһамлана. Учу взрослых, наверное, тоже благодарное дело, потому что взрослых нужно переучивать. Әлмәт Талк масштаблы белем бирү марафоны укытучыларның һөнәри дәрәҗәсен күтәрергә һәм аларның гамәли күнекмәләрен киңәйтүгә юнәлдерелгән конференция. Мирза Тахиров исемендәге 1-нче лицей Әлмәт районыннан 300-дән артык укытучыны кабул итте. Мир слишком быстро меняется, дети поменялись, и если мы с вами не будем за ними успевать, я имею в виду и за миром, и за детьми, от нас пользы практически не будет. Да, по крайней мере, с точки зрения обучения, развития этих детей и формирования личности. Потому что Мәктәптә нинди белемнәр бирмиләр, заманча мәгарифне үстерү буенча яңа идеяләр һәм гамәли киңәшләр белән уртаклашучы укытучыларны һәм спикерларны берләштерүче төп тема. Форум мәктәпкәчә белем бирү өчен дә актуаль булган мәсьәләләрне күтәрә. Гөлнара Сафина үзен тәрбияче һөнәренә 21 ел элек багышлаган. Балалар белән эшләүнең иң куандыручысы аларның нәрсәгә өйрәнгәннәрен һәм нинди дәрәҗәгә җиткәннәрен күрү дип уртаклаша педагог. Темасы меня бик шоды, кызыксындырды, то, что от идеи к реализации. Бірәр яңалык булар, хәзер балаларны заинтересовать очень тяжело. Шуңа күрә уйладым, монда бірәр методические направления безгә бирерләр дип. Но, к сожалению, вакыт бик аз. Шуңа күрә инде укытучы безгә калдырды үзенең почтасын, шуның белән аралашып, бірәр яңа идеялар табып, балалар белән реализовать хотим. Һәр конференция 2 өлештән тора. Беренче өлеш профильле педагоглар өчен 45 минутлык мастер-класслар. Икенчесе спикерлардан 2 сәгатьлек конференция. Форум заманча укытучының иң актуаль темаларын, инновацион ысулларыннан алып, белем бирүдә цифрлы технологияләрнең роленә кадәр кылачлады. Бүген без мастер-класс карадык педагогларга үзенең эшендә ничек презентациялар төзергә, нинди рәсемнәр белән шөгыльләнергә, текстларны дөрес итеп төзергә өйрәндек һәм үзебезнең материалны бу программага салып, аны үзгәртергә өйрәндек. Үзебезнең эшебездә. Шараны Татнефть компаниясе ярдәмендә цифрлы иҗат академиясе истәмә белем бирү оешмасы оештыра. Конференциянең партнерлары Омскул онлайн мәктәбе һәм Татнефть җәмгыятенең корпоратив университеты тора. Сама конференция, мы не сделали ее в этом году предметной. Без конференцияны бу ел аерым мәктәп фәнендә эшләмәдек. Ягъни мәсәлән, спикер, режиссер, дәресне шишелеш, апогея һәм ахыры булырга тиеш фильм белән чагыштырырга мөмкин. Димәк, моны укытучылар дәресләрне кызыграк итеп, программаны тулы бер сериалга әйләндереп куллана ала. Театр һәм кино актрисасы Лариса Баранова ишетсеннәр өчен ничек сөйләргә кирәклеге турында фикер бирде. Бүген бездә 10 спикер тәкъдим ителгән. 6 көн эчендә алар инде 18дән артык. Ел саен безнең конференция географияны арттыра. Быел безгә Түбән Кама шәһәре дә кушылды. Их уже больше 18. И разрешите похвастаться, каждый год наша конференция увеличивает географию. В этом году к нам присоединился город Нижнекамск. Сколько? Я вот сейчас вас проверила, у вас, девчонки, все жесты более-менее нормальные были. Я в Москве преподаю, и вот у меня карьеристки, женщины, они начинают отсюда. Мы должны и эти жесты использовать, и эти. Если только это все, от людей отказывается. Вот этими жестами пользуются очень умные люди. Все умные философы изображены на картинах головой. Вот эти умненькие жесты. Ну и следующий, допустим, жесты Ренаты Литвиновой. Ее жесты воздушные, космические. У нее идут от рта наверх, да? Как бы она показывает вам, что она странная, но она говорит, она интеллектуально образованная дамочка, да?
Лейсан Галиева, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Выравнивает вам жесты. Ознакайда сыйныф жетекшісі күнін белгілеп өттілер. Чара балаларда гражданлық активлығын формулаштыру, патриотик тәрбие бюрінің актуаль сұраулары темасына бағышланды. Бұл хақта толырақ мәғлумет коллегаларымыздың сюжетында. Катнашучылар алдында районның мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗева чыгыш ясады. С 1 сентября 2025 года будут внесены изменения в предметы истории и обществознания. Продолжится проведение традиционной торжественной церемонии поднятия флага и исполнения государственного гимна. Очрашу барышында шулай ук районда бәлиғ булмаган балалар тарафыннан кылынган хокук бузулар хакында чыгыш тыңланды. Юлларда балалар катнашында аварияларны профилактикалау мәсьәләсе игътибарга алынды. Конференциядә бәлиғ булмаганнар эшләре һәм аларның хокукларын яклау буенча Республика комиссиясе җаваплы секретаре Илсөяр Гарифуллина да катнашты. Ул үз чыгышында районда алып барылган профилактика чараларына уңай бәя бирде. Бүгенге чара бу яңа уку елы башында бик мөһим һәм бик кирәкле. Сыйныф җитәкчеләре ул мәктәптә төп фигура, аларның эшләре бик күп кырлы, балалар белән, ата-аналар белән профилактик эш алып бару ул бер кеше генә эше түгел. Ул гомумән күмәк эш. Бүгенге сөйләнгән фикерләр миңа калса барсы да бик мөһим. Конференция барышында хезмәт алдынгыларына сәхнә түреннән бүләкләр тапшырылды. Барлык укытучыларга, мәгариф җитәкчелегенә улы рәхмәтләрне әйтәсем килә. Чыннан да районыбызда төп алар инде безнең хезмәткәрләребез төп юнәлешне, тәрбияне дә, идеологияны да алып бара торган төп һөнәр ияләре. Бүгенге көндә бик зур эш алып баралар бүгенге көндә. Мин дә алар белән горурланам. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. 30 августка кадәр Татарстанның 7 шәһәрендә синең чират форумын булып узачак. Ул яшьләрне төбәк мөмкинлекләр белән таныштыруга юнәлдерелгән. Тулырак Айгөл Шәрәфиевада. Бар мөмкинлекләр үз кулыңда. Бу синең чират яшьләр форумының төп девизы. Ул Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы һәм Росмолодежь тарафыннан мәгариф милли проект кысаларында оештырылган. Спикерлар республика яшьләренә төбәктә булдырылган мөмкинлекләр турында сөйлиләр. Бүгенге көндә безнең берничә нуктабыз бар. Беренчесе ул форумнар турында һәм төрле мөмкинлекләр турында яшьләргә сөйләү. Икенчесе ул безнең менә выставкалар, мастер-класслар. Бу мастер-класслар, выставкаларда яшьләр инде үз вакытын кызыклы итеп үткәрә алалар һәм выставкада төрле гаиләләр белән таныша алалар. Шулай ук бүгенге көндә тагын 2 дәвами площадка булачак. Анысы берсе яшь специалистлар өчен, икенче площадка инде безнең яшь активистлар өчен узачак. Форум программасы 3 зур блокка бүленә. Интерактив, мәдәни һәм үсеш мәйданчыклары. Казаннан килгән рәссам яшьләргә акрил буяулар белән рәсем ясау буенча мастер-класслар үткәрә. Иҗатның бу төре белән кызыксынучылар бик күп ди ул. Пейзаж рисуем. Пейзажлар һәм диңгезне ясыйбыз. Барысы да төркем булып килеп тулалар. Хәтта урындыкларда җитми. Форумда катнашучыларны район башлыгы Ленар Закиров та сәламләде. Ул интерактив программа белән танышты. Анда коммерциялы булмаган яшьләр оешмалары күргәзмәсен, Татарстан брендлары продукциясе маркетын карап чыкты. Форумга дип Бөгелмәгә күрше шәһәрләрдән килүчеләр дә бар. Яшьләрнең һәрберсенең үз мәнфәгате. Безне бирегә чакырып алдылар. Мин эшмәкәрлек белән кызыксынам, өйрәнергә телим. Ә мин теләсән инде хәрәкәт өчен. Очрашу дискотека һәм бүләкләр тапшыру белән тәмамланачак. Бөгелмәдән соң форумның икенче тукталышы Яр-Чаллы шәһәре. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Заманча сәнгать системасы ничек эшли? Әлмәттә Россия арт сәхнәсендә иң күренекле рәссамнарның берсе булган Артем Филатов белән артист Токузда. 2023 елда ел рәссамы статусын алган Түбән Новгород рәссамы белән Лина Хәсәншин аралашты. Миңа монда бик ошада, киләчәктә дә монда киләм. Художник обычно занимается тем, что дает предмет. Артем Филатов сәнгать проектларын уйлап табуның ысуллары турында сөйләде. Түбән Новгородта рәссамнарның ябык остаханәсе буларак барлыкка килгән, хәзер тулы кыйммәтле институция һәм дуслар очрашу урыны, күргәзмә залы һәм фәнни тикшеренү үзәге булган Тихая студиясенә нигез салу тарихы белән уртаклашты. Я хочу поделиться опытом того, что происходит в современном искусстве в Нижнем Новгороде.
В 2024 году Нижний Новгород – культурная столица России. Это, конечно, стандарт, который переходит из одного региона в другой. Пускай, может быть, я поделюсь какими-то маленькими инсайдами с тем, как Альметьевску через несколько лет тоже взять культурную столицу России в свои руки. Артем Филатов проектларының берсе Түбән Новгород крематориенда урнашкан Сад-Им. Проект авторы бакчага килүчеләргә үсемлекләр арасында үлем турында уйланырга тәкъдим итә. Бакча белән кемнеңдер истәлегенә үсемлекләр утыртып идарә итәргә була. Пришел сюда на артистолк. Спикерны тыңларга килдем. Бу сәнгать турында халыкка аңлату мөмкинлеге. Минем өчен һәр нәрсә сәнгать. Шуңа күрә мин моңа тартылам. Бөтен нәрсәгә сәнгатькә караган кебек карыйм. Вот, я поэтому к этому тянусь, потому что я все делаю и ко всему отношусь как к искусству. Әлбәттә, Артем Филатов белән очрашу заманча рәссамнар һәм фикердәшләр киңлегендә, ачык остаханәләрдә үтте. Лина Хәсәншина, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.